Менә без яхшы гына чәй эчәбез. Тәмле чәй эчеп Зәйнәп утырабыз. апа белән Аллага Зөфәр шөкер. абый, Айрат абый. Айрат, карале. Радик абый, Радик абый. Радик, сезнең 24 февраль Уфада концерт була икән. Әйе, сез каян беләсез? Менә беләм, чөнки мин 22-сендә эшлим, шуңа күрә карасам сезнең концерт 24 февраль. Бәрәкалла, ярый, яхшы Афишаны гына күргәнсез, да? Күрдем афишагызны. А, сезнеке була ведь накануне безнең, да? 22 22 февраля приходите на концерт, сольный концерт, юбилейный, да? Юк, 24-нә сезнекенә килсеннәр. Юк, килегез 22-го. Мәскәүләргә, Мәскәүләргә. 22 февраля Зәйнәп апа һәм Зөфәр Абый. Абый. 24 Да, 24 февраля Айрат абый һәм диджей Радик абый. Килегез, дуслар. И туда, и туда. Мы там, мы, кстати, к вам в гости придем, можно? И туда хорошо Менә будет, и чакырган сюда хорошо килегез будет. әле, яме. Безгә дә сез ха, килеп китсәгез, яхшы Киләбез, булыр. Безгә дә яшьләр килә. Яшьләр безнең концертка йөри, сезнең белән тагын да якыннан танышырлар, карарлар. Сезнең иҗатыгыз матур. Бөтен җирдә яраталар. Монда Уфалар сезне белә бит. Бәлкем квартет ясап атырбыз дүртәү. Ага. Может, трио булыр, Зәйнәп апагыз белән трио эшләрсез, может. Трио эшләбез, эшләрбез, да? Все. Диджей Радик, Айрат һәм Зәйнәп. Придумаем Квартет сообразим. дидек. От души будет. Я буду дирижером, может. Айрат, все? Договорились? Я буду дирижировать. Вы водитель автобуса. Юк, Так что, килегез, дуслар. Очрашам. Всего чики. Уфа, встречай. Классно.